أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде гыйбадәтел ислами, гыйбадәте исламияне укуны дәвам итәбез. Намазның фарызларын, намазның рөкеннәрен, шартларын, намазның ваҗиблары турында укыган идек, сөйләшкән идек. Инде намазның сөннәтләре, ягъни намазның мәшһүр сөннәтләре 25-әү. Ягъни мәшһүр дигән сүз, ягъни билгеле булган. Билгеле булган сөннәтләре безнең Хәнәфи мәзхәбендә шушыны күрсәтә. Беренчесе сөннәт җәмәгать, ул фарыз намазны җәмәгать белән уку, сөннәт иттереп китерелә. Шулай ук азан фарыз намазлары өчен. Фарыз намазлары дигән сүз, ягъни вакыт намазлары. Иртә, өйлә, икенде, ахшам, ястү намазлары кебек шушы биш вакыт намазга азан әйтү, сөннәт. Һәм инде икамәт шулай ук сөннәт. Шушы вакыт намазларына без аны фарыз намазлары дибез. Шуны бутап, кайбер кешеләр намазның фарызын гына күздә тоталар. Биш вакыт намазның фарызын гына, фарыз намазлары диләр. Юк, бөтен сөннәтләре белән, азаннары белән бу вакыт намазы дип атала. Шуларның әнә сөннәтләре бар. Андый э, вакыт намазларын җәмәгать белән уку, азан әйтү, икамәт төшерү һәм инде шулай ук намазга керешкәндә тәкбир әйтеп, Аллаһу әкбәр дип әйтү әнә сөйләштек. Рафгу ядәйни. Шул вакытта ике кулны ирләр колак йомшагына кадәр, ягъни шушылай баш бармагын тидереп, шушылай күтәреп куялар. Баш бармагын колак йомшагына тидерелеп. Аллаһу әкбәр дигәндә ике кулны күтәрү шулай ук сөннәт. Шулай ук даммы ядәйн кыям вакытында кулларны баглап кую. Уң кулны уң кул белән сул кулның беләзегеннән тотып кендек астына кую. Шушы э, шулай ук сөннәттән тора. Сәнә әүвәлге рәкәгатьтә, беренче рәкәгатьтә сәнә догасын уку, Аллаһ әкбәр дип намазга кулларыбызны баглап куябыз да сәнә догасын укыйбыз. Аннан соң инде сәнәне укып бетергәч, Тәгавүзне әйтәбез. Әгуду биллаһи минәш шайтан раҗим дибез. Шулай ук аннан соң бисмилланы әйтәбез. Фатиха сүрәсен укыганча бисмилланы әйтеп һәм инде шушыны тәэмин аннан соң, ягъни Фатиха сүрәсен укыгач эчтән генә, эчтән амин дип әйтеп куябыз. Имам да һәм инде мөтәмнәр дә. Имам алда басып укытучы кеше фарыз намазларын, мәсәлән, һәм инде артта басучылар мөтәм, иярүче дип атала. Тыныч дип әйтеп куябыз. Бездә кычкырып әйтү юк. Шулай ук инде тәкбират интикалат. Рукукка, сәҗдәгә киткәндә, сәҗдәдән торганда тәкбир әйтү. Биредә теге кул күтәрү, рафгул ядәйн дигән мәсьәләләр, ягъни бездә хәнәфи мәзхәбендә юк. Бер тапкыр күтәреп куйдык та, калганнарында Аллаһу әкбәр дип кенә рокукка китәбез, сәҗдәгә китәбез һәм сәҗдәдән торганда тәкбирләр әйтү. Шулай ук инде рукук мәснун, рокукны сөннәт буенча башкару. Ягъни Бармакларны ачып, тез башына кую, бераз таратыбрак тез башына куябыз. Һәм инде э, тезләргә таянып торабыз. Тезләр бөгелмичә, баш арка белән тигез булырга тиеш. Ягъни тип тигез шушы идәнгә карата. Шулай ук инде рафгыл ядә инде. Әнә иратлар шулай колакка кадәр күтәрсәләр, ул хатын-кызлар әлбәттә Иң башы югарылыгында гына күтәрәләр. Һәм инде биредә иратлар тез башына кулларын әзрәк бармакларын аралаштырып тез башына басып аякларын төз тотсалар, шулай ук инде хатын-кызларның алар бармакларын җыеп бераз алар тез өстенә куймыйлар, тездән югарырак куялар, тезгә басып тормыйлар. Шулай ук аннан соң суҗуд мәснун, сәҗдәне сөннәт буенча башкару. Сәҗдә вакытында аяклар, куллар, борын һәм маңгай җиргә тиеп, баш ике кулның арасында булырга тиеш. Ягъни бик артык җырак җибәрмәскә. Баш ике кулның арасында. Ягъни шушы баш бармак, борын, баш бармакның башы борын тирәсендә була. Ерак та җибәрмибез, җәелеп ятмыйбыз. Шулай ук инде әнә кайберләре аска куя монда һәм башны югарырак куя. Баш киресенчә ике кул арасында була, ике ике арада була. Шушы беләкләр җиргә дә, кабыргага да тимичә, корсак ботларга тимичә торырга тиеш. Ягъни кайберләре терсәкне идәнгә куялар. Ир-атлар терсәкне куймый, хатын-кызлар терсәкне идәнгә тидерәләр. Ир-атларның терсәкләре идәнгә тиергә тиеш түгел. Уч табаннары, ике уч табаны, маңгай, борын, тез һәм аякларның бармаклары теге кыйблага таба карарлык дәрәҗәдә шулай тиеп тора. Ләкин терсәкләр корсакка да тиелми. Әгәр дә инде кысан булган вакытта, әлбәттә, анда җыелабыз. Ләкин инде корсакка да, ботка да тими һәм идәнгә дә куелмый. Биредә күрәбез, кайбер кешеләр идәнгә бөтен терсәге белән җәелеп яталар. Ул безгә килешле түгел, ул хатын-кызлар укый торган намазда шулай. Хатын-кызлар идәнгә куялар, ягъни терсәкләрен шулай ук кысылалар корсакларына һәм инде корсакларын да ботка тидерәләр, җыелып укыйлар алар сәҗдәгә киткәндә, ир-атларның башкачарак. Тәсбих рукуг. Ягъни рукугта иң кимендә өч мәртәбә тәсбих әйтү. Субхан раббил газим дип. Шулай ук инде тәсбих суҗуд 15-нчесе. Сәҗдәдә өч мәртәбә тәсбих әйтү. Субхан раббил әгълә дип. Ягъни бу 15-нче сөннәт. Шулай ук инде тәсмих рукугтан торгач Тәсмих. Рокугтан торгач, имамга һәм ялгыз укучыга тәсмих әйтү. Мәсәлән, имам ишетелерлек иттереп, Сәмигаллаһ лимән хәмидәһ ди. Фарыз намазында җәмәгать белән укыганда имам әйтә. Без нәрсә дибез? Без шушы Сәмигаллаһ лимән хәмидәһ дигән сүзгә без күтәреләбез. Әйтмичә. Ә инде тураеп беткәч, Раббәнә ләкәл хәмдә дип без эчтән әйтеп куябыз. Монда инде имам әйтми. Ә инде ялгыз укыганда без Сәмигаллаһ лимән хәмидәһ дип тә әйтәбез, Раббана ләкәл хәмдә дип тә әйтәбез. Шулай ук инде әнә тәхмид шушы каумәгә барскач, рукуктан торып басу, каумә дип атала, туп-туры басу, ул вакытта инде Раббана ләкил хәмдә дип ялгыз укучыга һәм имамга иярүчегә дә шушы әйтергә тиешле була, сөннәт була. Шуннан соң инде салават, ахыргы кәгъдәдә тәшәһһүдтән соң салават уку. Безнең әттәхият, тәшәһһүд һәм салават икесе бергә әттәхият дип атала. Ләкин аның тегесе тәшәһһүде ваҗиб, тәшәһһүде ваҗиб, салаваты сөннәт әйтү. Шулай ук дога, ахыргы кәгъдәдә салаватны укыганнан соң Коръәннән бер дога укылырга тиешле. Без аны Раббәнә әтинә фид дөнья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кина газабәннар дип Коръәннең бер аятен укыйбыз. Коръәни дога булырга тиеш. Ягъни кайберләре башкача, тегеннән алып, моннан алып, безнең инде билгеләнгән. Мин башканы укыйм дип теләүчеләргә билгеләнгән сөннәт буенча, ягъни шушыны куелган. Галимнәр ял уңайлы булсын өчен, теге ниндидер онытыла торган, уйлап тора торган булмасын, бер җайлы булсын, кулай теге инде һәрдаим кулланылып килә торганны укырга билгеләгәннәр, бер сөннәт. Шулай ук инде тәкрар сәлам. Уң һәм юл сул якка сәлам бирү. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһ, әссәламу алейкум ва рахматуллаһ дип. Кайберләре бәрәкәтүһ дип тә өстиләр. Бездә ул әссәламу алейкум ва рахматуллаһ. Шуның белән чикләнә. Шулай ук ният сәлам сөннәттән. Уң сул якка булган фәрештәләргә һәм бергә намаз укучыларга һәм бөтен уң якта булган галәм буенча киткән бөтен мөэмин мөселманнарга дип. Эчтән теге ниятне әйтеп түгел, эчтән шундый бер күңелдәге бер ният белән. Уң якка һәм сул якка шундый бер күңел нияте белән сәлам бирәбез. Сул як фәрештәләргә, сул якта утырган кешеләргә һәм бөтен галәм буенча күпме мөселман бар бөтенесенә сәлам бирәбез. Шуңа күрә бу сөннәт. Шулай ук инде җәһр әзкәр. Имамга тәкбирне, имам кешегә тәкбирне, Аллаһу әкбәр дигән сүзләрне, тәсмигъне һәм сәламне кычкырып әйтү. Мәсәлән, Аллаһу әкбәр дип китә, шуннан соң сәми Аллаһ лиман хамидәһ дип тәсмигъне кычкырып әйтә һәм инде шулай ук Сәламне дә, Әссәламу алейкум ва рахматуллаһ дип кычкырып әйтү. Бу инде җәһрул әзкар дип атала. 22-нчесе ихфа әзкар, башка зикерләрне Коръән аятләрен, шулай ук тәсбихларны, Субхан Раббил Газим, Субхан Раббил Әгъла, бөтенесен дә эчтән әйтә. Монсы яшертен булуны күрсәтелә. Һәм тәкъдимур э, рукбә, сәҗдәгә киткән вакытта башта тезләрне кую, аннан соң кулга таяну. Бу сөннәт бездә. Сөннәт нәрсә белән килә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу хәдисләре белән килә. Хәнәфи мәзхәбендә кабатлап әйтәм, безнең иң беренче аят Коръән аяте, аннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу хәдисләре, нинди хәдисләре? Сахих хәдис булса да, иң беренче мутаватир, аннан сахих хәдис булса да, бер кешедән, бер сәхабәдән килгән сахихны, сахих булса да, әле аны алу юк. Бер иң кимендә Биш-ун сәхабәдән әйтелергә тиеш ул. Шул ук мәсьәлә буенча, төрле-төрле сәхабәләрдән. Иң беренче шулар. Аннан соң иҗмаг китә, сәхабәләрнең иҗмагы. Ягъни кайберләр әйтәләр, зәгыйфь хәдис кулланалар дип. Хәнәфи мәзхәбендә зәгыйфь хәдис кулланмыйлар, хәнбәли мәзхәбендә зәгыйфь хәдис кулланалар. Хәнәфи мәзхәбендә зәгыйфь хәдис куллану юк, кыяс юк. Кыяс безнең уйлавыбызча. Кыяс кемнең кыясы бар? Табигыйннар кыясы бар. Әбу Ханифа заманындагы, шулай ук әнә Хаммадлар кебек, шундый зур-зур Ибн Сириннарның кыяслары кебек. Аларның кыясы турында сүз бара. Кыяс дигән сүз фикерләү, болайрак кебек, болайрак дип, урысча по рассуждение по аналогии диләр. Һәрбер кеше, әгәр дә шулай фикерли башласа, үзеннән кыяс кертә башласа, дин бетте дигән сүз. Бу теге ялган яла ягу Хәнәфи мәзхәбенә. Коръән, сахих хәдисләр, мутаватир һәм инде аннан соң сәхабәләрнең иҗмагы һәм табигыйннарның кыясы. Шулай ук әнә шуннан чыгып әйтелә. Кайбер кешеләр теге, әлбәттә, картлык белән авырый торган булса, аяклары авырта яки көчсез булса, ул вакытта кулга таянырга мөмкин. Иң беренче тезгә таянганча, тезгә таяна алмый. Ләкин инде сәламәт кешегә иң беренче тезгә, аннан соң кулны куя, аннан соң маңгай борыннарны куя. Шулай ук инде әнә мукаранай имам муктадигә, ягъни имамга иярүчегә һәр гамәлне имам белән бергәрәк башкарырга тырышу, имамнан алдан башкарырга ярамас һәм бик озак арткада калырга ярамас. Кайбер вакытта сәлам биргәндә уң якка әле биреп бетермәгән, кайберләрегез уже кайберләрегез инде шушы сул якка да биреп, инде дога да кылып утыралар. Имам белән бергә булырга тиеш, бу сөннәт. Кайберләре инде имамга килеп иярәләр, теге тискәреләр бар. Гафу итегез, ахмаклар дип әйтик инде. Үзләре имамга ияргәннәр, үзләре башка бер төрле намаз укый. Һәм инде карыйсың, имам инде торып басты, инде без монда сөннәткә керештек, әле һаман әттәхияттә утыра, аннан соң гына сәлам бирә. Бетте намазың. Ияргән булып саналмыйсың син, сөннәт, сөннәтне үтәмәдең. Сөннәтне үтәмәсәк нәрсә буласың дигәндә, мәсәлән, намазның ана фарызлары бар, намазның ваҗибларын карадык, сөннәтләре бар. Фарызларын, ваҗибларын үтим мин дә, ләкин сөннәтен үтәмим мин диючеләргә нәрсә әйтәсе килә? Аллаһ Субхана Тәгаләнең Коръән Кәримдәге аяты бар. Минем Алла, минем белән Аллаһ Тәгалә белән пәйгамбәремне аралап, мине саннап та, минем пәйгамбәремне, сөеклемне һәм башка пәйгамбәрләрне саннамаган кеше көферлеккә төште ди. Кафир булды ди. Аллаһ Тәгаләгә әнә Иблис ләгънәтуллаһи галәйһи нәрсә кыланды? Мин сиңа сәҗдә кылам, мин адәмгә нишләп сәҗдә кылыйм диде. Бу да шулай ук була. Мин я Раббым сиңа гыйбадәт кылам, фарызны үтим. Сөннәтне мин кайчан булса өйгә кайтып яки башкасы итәрмен ди. Сөннәткә игътибар итмәүчеләр бар. Соң өйгә кайтканда монда көн саен Алла сакласын, кешене бәреп үтерәләр, нитәләр, машина бәреп үтерә. Сөннәтсез китәсең. Пәйгамбәрбез саллаллаһу инкар иткән буласың. Алардан баш тарткан буласың. Ул бит шәфәгатьче. Мин болай да җәннәткә керәм дип мактанырлык түгел бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу шәфәгате кирәк. Шәфәгате булсын өчен, әлбәттә, без аның сөннәтләрен бәйнә-бәйнә үтәп барабыз. Инде теге бу ахмаклык, наданлык беренче, наданлык. Наданлыклары нәрсәдән килә? Укырга теләмәгәннәре аркасында. Китап, Хәнәфи мәзхәбенең китабын укыйсылары килми, ниндидер бер мәзхәбкә багланып, бәйләнеп, шушыны дәвам итеп, дәвамлы рәвештә, методик рәвештә укырга. Чөнки ул болай да дөньяви мәктәптә дә яки икелегә укыган була, яки куылган була, яки аның башы эшләми. Китап та укымаган кешеләр, гафу итегез. Дин турында китап яза башлыйлар хәзер. Сөннәт, Пәйгамбәребез саллаллаху сөннәтен үтәмәде исә, Аллаһ Тәгаләнең Коръән аяты бар, көферлеккә төште ди. Шуның кадәр теге э, сөннәтләрне инкар итүчеләр бар. Алла сакласын. Я Раббым, һәммәбезне дә үзеңнең сөекле булган Кул ин кунтум тухиббуналлаһ фаттабигуни дигән аятеңә тугры булып, әйт я Мөхәммәд, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең сөеклеләре буласылары килсә, Миңа иярегез, минем сөннәтемнән тайпылмагыз дип әйт дигән шушы аятеңә табигы булып, я Раббым, синең ризалыгыңны алучылардан булуыбыз насыйп ит. Кыямәт көнендә дә, я Раббым, шат булып, нурлар балкытып торып, Аллаһымма синең турыдан-туры вәгъдә ителгән җәннәтләреңә керүчеләрдән булуыбызны һәм синең йөзеңне, дидарыңны күрүчеләрдән булуыбызны насыйп әйлә. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина газабаннар. Аллаһу акбар.